Законсыз рәвештә премияләр язу, муниципаль һәм дәүләт хезмәткәрләре тарафыннан дөрес бирелмәгән мәгълүматлар, юл-патруль хезмәткәренә акча төртү. Бу быел Нурлат районында ачыкланган коррупция очракларының берничәсе генә. По противодействию коррупции проведены. Коррупцияга каршы туру буенча 100дән артык тикшерү үткәрелде, һәм аларда 77 закон бозу очрагы ачыкланды. Күбесе буенча протестлар бирелде. Муниципаль хезмәткәрләр керемнәре турында биргән мәгълүматлар буенча эш вазифаи зат административ җаваплылыкка тартылды. Шулай ук муниципаль хезмәткәрләргә карата эш җинаять эше ачылды һәм материаллар судка җибәрелде. Берәүләр җинаять җаваплылыгына, икенчеләре штраф түләүгә тартылган. Прокурор урынбасары белдерүенчә, ришвәтчеләргә карата административ җаваплылык тақырыз. Штраф күләме 20-30 мең һәм аннан да күбрәк суммага җитәргә мөмкин. В настоящее время Генеральной прокуратуры Хәзерге вакытта без Генераль прокуратура биреме өстендә эшлибез һәм дару препаратлары, медицина техникасы сатып алуда Россия Федерациясының коррупциягә каршы туру закончалыгы бозылмадымы икәнен тикшерәбез. Шундый бирем буенча тикшерү узгач чаралар күрәчәкбез. Ленар Рамисович истәлендәге хокукый норматив актлардан торган томнарны күрсәтә. Авыл җирлекләре башкарма комитет тарафыннан кабул ителгән карарларга алар электрон вариантта да, кәгазь битендәгесенә дә экспертиза ясый. Алар барысы да коррупциягә каршы көрәшү законнарына туры китереп чыгарылганмы? Күп кенә хокук бозулар прокурор тикшерүләре вакытында ачыклана. Ә менә халык мөрәҗәгатьләре юк дәрәҗәсендә. Ә бит коррупция очраклары турында хәбәр итәр өчен аноним хат язуда җитә. Бу турыда Нурлатлылар фикерен белик. Наверное, килеп бирмәсен. Думаю, да. Ну, порядок должен был быть во всем. Если как бы кто-то берет, а кто-то дает, то это должно выясняться, наказываться и даже не повторяться. Я бы в эти дела не вмешивалась, никуда не обращаюсь и не обратилась бы. Я бы не прошла бы мимо, если бы вот коснулся меня или кого-то. 273 федераль закон негезендә коррупция белән күзәтчелек органнары һәм яшәүчеләрдән тыш оешма предприятиеләр, хәтта коммерция оешмалары да көрәшергә тиеш. Алардан коррупциягә каршы туру буенча эчке кагыйдәләр булдыру сорала.